Шолы ТВ каналы узышын дәвам ите, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Роза Хабибуллина алга төбәт төп темалар турында. Пермдә булган хәлдән соң Шолы мәктәпләрендә һәм бакчаларында куркынычсызлык чараларын көчәйттеләр. Белем учагына чит ятлар керә аламы? Антимонополь хезмәт Йол һәм мәдәният паркы аукционда дөрес катнашмаган ди. Бәйрәм каруселе куелырмы? Татарстан дини нәзарәте 2018 елны бөек татар мәгърифәтчесе Шиһабетдин Мәрҗани елы дип игълан итте. Шул уңайдан бөтен республика буенча күп төрле чаралар узачак. Безнең Ак мәчет мәдрәсәсендә дә Мәрҗанигә багышланган беренче кичә узды. Бу хакта Рим Мәхмәтова. Пермь мәктәбендә булган хәлдән соң Шолы белем бирү учреждениеләрендә дә куркынычсызлык чараларын көчәйттеләр. Хәзер бинага керүчеләрдән документ сорыйлар, тәүлек буена кизү торалар. Вахтерлар территорияны тикшерә, килүченең йомышын да сорарга тиеш. Исегезгә төшерәм, дүшәмбе Пермь мәктәбенә 2 яшь үсмер кереп укучыларга һәм укытучыга һөҗүм итә. 15 кеше зыян күрде, 12се әле дә хастаханәдә. Теманы хәбәрчебез дәвам итә. Без очраклы рәвештә сайланган 3 мәктәпкә үтеп керергә булдык. 19-нчы мәктәпкә балалар төркеменә кушылып керү авыр булмады. Если вот большая толпа такая, то если ему нужно, чтобы незаметно пройти, может. А так вот мы все как бы это самое. Вот мы сейчас попробовали пройти. Но я сразу вас заметила. Но не остановили. Почему? Не остановили. Я бы вышла к вам сейчас вот. Если бы вы ко мне не подошли, я бы к вам не вышла. Вахтер көндез мәктәптә ишекләре ачык тора, ишек төбендә укытучылар кизүдә тора дип белдерде. Бинада күзәтү камералары куелган. Укучылар куркынычсызлыкка зарланмый. Проверяют сначала вахтерша, просят паспорт, если кто-то посторонний заходит. И, в основном это у взрослых спрашивают. А если вот школьник, получается, незнакомый из другой школы зайдет, он может пройти в школу? Нет, ты должен показать карточку свою школьную. Которая у всех есть. 35-нче мәктәптә исә вахтер уяу булды. Постоянно так у нас. Никто не проходит без документа. Все время с документами записываем, звоним. Они сами звонят, если учителям надо. Мы не имеем права учителям звонить. То есть посторонний человек может попасть внутрь школы у вас? Нет, не пускаем мы никого. А если вот, например, толпа школьников идет? У нас стоят учителя, директора, дежурные учителя, заучи стоят. Мәктәпкә чит кеше үтеп керә аламы, балаларның фикере төрле. Вахтерша карамаса, икенче кеше класс мәктәпкә керергә була. Мы заходим по браслетам, там прикладываем к арке и заходим. У вас можно пройти в приемную? А для чего? Спросить кое-что. 48-нче мәктәпкә кергәндә бирегә килүнең максатын сорыйлар, алдап котылып булмый. Посторонние люди не должны находиться в школе. Это детское учреждение, которое необходимо соблюдать порядок, чтобы была чистота и порядок. Пропускной режим прислоняют, я смотрю фотографии их и время прихода и ухода. Школа оборудована видеонаблюдением? Есть у нас видеонаблюдение, в которое заглядывают. Шлагбаум постоянно у нас закрыты. Без үткәргән тикшерү 48-нче санлы мәктәпнең иң куркынычсыз булуын ачыклады. Биредә ишекне эчке яктан ачкычка бикләп куйганнар. Аны ачсыннар өчен дә документлар күрсәтергә кирәк. Гүзәл Шихапова, Елена Камалова, Сергей Вильданов, яңалыклар. Шолының Йол һәм мәдәният паркы аукционга документларны дөрес тапшырмаган. 28 декабрьдә ул аукционга бәйрәм каруселен җитештерү, сертификацияләү һәм монтаж эшләренә документлар тапшырган. Кемер өлкәсеннән сатулашуда потенциаль катнашучы Новтехстрой оешмасы бәйге материалларын өйрәнеп, аларның законга туры килмәвен белдереп, антимонополь хезмәткә мөрәҗәгать иткән. Антимонополь хезмәт комиссиясе контракт системасы турындагы закон бозулу очрагын теркәгән. Заявка бирү вакыты, контракт бәясе күләме, аны түләү вакытларына караган таләпләр үтәлмәгән. Гаризаны кире какканнар. Татарстан Диния нәзарәте 2018 елны бөек татар мәгърифәтчесе Шиһабетдин Мәрҗани елы дип игълан итте. Бу ел аның тууына 200 ел. Шул уңайдан ел дәвамында республика буенча күп төрле чаралар уздырылачак. Хәзер Казанда Мәрҗани исеме белән аталган урам, мәчет, галерея, тарих институты, мәктәп, Туган төбәге Арчада Олуг затның музее һәм аның исеме белән аталган шишмә бар. Безнең шәһәрнең Ак мәчет мәдрәсендә дә Шиһабетдин Мәрҗанига багышланган беренче кичә узды. Кайым Насырый татар халкының наманасы булса, Мәрҗанине икенче Галилей, татар Галилей дип йөрткәннәр. Кичәнең беренчелеше Мәрҗани укулары. Рөстәм хәзрәт дин галименең тормышы һәм эшчәнлеге белән таныштыра. Шәкертләр Тукай һәм Минзәлә районы имамнары. Олуг фикер иясе Шиһабетдин Мәрҗани имам, укытучы, тарихчы, дин галим булу өстенә астрономия, география кебек дөньяви фәннәрендә белгән.
Галилейдан соң беренчеләрдән булып җирнең үз күҗәре һәм кояш тирәли әйләнүен әйткән. Фикер иреге иҗат хокукы яклы булган. Исламда музыка харам дигән фикергә каршы чыккан. Müstəfəd əxbar fi əhval-i Qazan və Bilqar degan kitabı Urus hərfi bilan qısqartılıb indi 89-cı ildə mənə 50.000 tiraj bilan bastırılgan. Satıda yox, taralıb bitken. Бу китапта татар халкының этник тарихы, мәгарифе, рухи мирасы, күренекле шәхесләре, мәчет мәдрәсәләре хакында күп төрле мәгълүмат бар. Ул галимнең төп хезмәте санала. Ә барлыгы мәрҗәни 30-га якын фәнни хезмәт язып калдырган. Til дип әйтәбез, әгәр дә без үзебезнең шәхесләребезне, үзебезнең тарихыбызны белмәсәк, үзебезнең шушындый күренекле, дөнья күләм күренекле шәхесләребезне белмәсәк, без ни татар теле өчен тырышырга тиеш булабыз. Bizim ütkənimiz yox deyənsiniz, ütkənimiz nasional kələcəkdə yox deyənsiniz. Özümüzün tariximizni bilirgə, özümüzün alimlərimizni bilirgə, dini alimlərimizni bilirgə, ola qayıtıb barcha yoldaşlarımızga җиткергә тырышабыз инде. Дин әһелләре мәрҗәни елында галимнең исемен мәңгеләштерү максаты белән Чаллыда берәр урамга яки уку йортына аның исемен бирергә дигән фикердә торалар. Рим Әхмәтова, Ленар Солтанов, Яңалыклар. Ә хәзер рекламалы мәгълүмат. Чаллыга янәдән Пигановлар умарталыгыннан сатучылар килде. Алар КамАЗ мәдәният йортында ярминкә оештырды. 10 көн дәвамында шәһәрдәшләр натураль продукция сатып алырга мөмкин. Пигановлар Чаллыга еш килә үзләрен ышанычлы сатучы итеп танытырга өлгерделәр. Бу елга алар балның 40-тан артык төрен алып килгәннәр, натураль продуктны Адыгея, Башкортстан, Краснодар өлкәсенең кояшлы районнарыннан җыйганнар. Сатып алучылар балның тәмен урында ук бәяли ала. Сатучылар изә һәр чакта киңәшләре белән ярдәм итәргә әзер. Сатуда юкә, хаштан, карабыдай, акация һәм башка баллар бар. Мед гречка, считается король медов. Этот мед содержит большое количество рутина, содержит железо. Хаштан балы берничә ел дәвамында сыек хәлдә сакланырга мөмкин. Балның тәме кортларның нектарына кайсы исемлектән җыюына бәйле. Сатуда кыргый кортлар җыйганы да бар. Это мед с дупел диких пчел. Он без вмешательства человека изготовляется. Этот мед собирается один раз в сезон, содержит большое количество микроэлементов, витаминов, содержит в своем состав входит маточное молочко, трутневое молочко, частицы пыльцы и пать, то есть росу. 3 литрлы банкадагы чәчәк балының бәясе нибары 1000 сум 1 килограмм сортлы бал алучыга 1 килограмм чәчәк балы бүлеккә. Сатучылар КамАЗ мәдәният йортында 27 гыйнварга кадәр, иртәнге 10-нан кичке 7-гә кадәр эшли. Яз якынлашкан сайын хроник авыруларга күбрәк игътибар бирергә кирәк. Статистика буенча Россиядә үлемгә китерүче төп сәбәпләр булып йөрәк һәм кан тамырлары авырулары тора. Чаллыда йөрәк эшчәнлеген бушлай кая тикшереп була безнең сюжетта. Экспокама күргәзмә үзәгендә янәдән здоровье нации исемле күргәзмә ачыла. Биредә кардиовизорда тикшерү узып, йөрәк турында бушлай мәгълүмат алырга мөмкин. Арзан бәягә барлык организмны һәм кан тамырларын тикшертеп була. Мәскәүдән килгән окулистлар күзләрне тикшереп күзлек сайларга ярдәм итә. Сатуда массаж ясау җайланмалары, магнитлы браслетлар һәм күзләрне дәвалый торган аппарат та бар. На выставке представлен аппарат «Нилон», который предназначен для лечения в домашних условиях глазных заболеваний, катаракта, глаукома. 17 программ идет только по зрению, близорукость, дальнозоркость. Күргәзмә 2 февральгә кадәр Экспокамада узачак. Үзәк Форт Диалог янында Мәскәү проспекты 140Б адресы буенча урнашкан. Белгечләр иртәнге 10-нан кичке 6-га кадәр көн саен ялсыз һәм тәнәфессез эшли. Бүгенге амнашлар, мен Роза Хабибуллина, сезнең белән саубуллашам, исән сау булыгыз. Невероятно, но факт. Таракан может прожить без головы целых 9 дней. Он же так все самое интересное не увидит. В корпорации Центры Сел дам кредит без первого взноса и переплат. Стиральная машина Samsung за 1916 рублей в месяц. И доставка в подарок. 9 дней без головы. Некоторые всю жизнь так живут. Фестиваль молодого меда «Пасека Пигановых» с 17 по 27 января в ДК КамАЗа. При покупке 1 килограмма меда, килограмм цветочного меда в подарок. Яршаллы каршы ал. Гүзәл Уразова һәм Илдар Хакимов. Эксклюзив шоу программалары белән 1, 2, 4 февральдә Сара Садыкова концертлар залында искиткеч булачак.